Казанның Апанай мәчетендә Рамазан айында мохтаҗларга ярдәм күрсәтү максатыннан Россия мөселман эшмәкәрләре белән берлектә азык-төлек җыелмалары өләшәләр. Лаеклы ялдагы Әлфия Гарифҗановага мөселманнар ярдәм кулын беренче тапкыр гына сузмый. 2019 елда аның йорты янган. Ул чакта да аңа булышлык иткәннәр. Мәчеттә биргән бүгенге күчтәнәчләргә дә ул бик сөенә. Кибеткә кергәч башта карыйсың ничә сум икәнен, аннары кесәңдәге акчаңны саныйсың. Гел-гел мондый тәмле ризыкларында алып булмый, алмыйсың. Әзрәк кесәңдәге акчаңны карыйсың дагы, шуңа күрә рәхәтләнеп ифтарлар ашарбыз, Алла бирсә, менә берничә көнгә җитә инде бу ризыклар. Аллаһның чиксез рәхмәте булсын. Ярдәмгә мохтаҗлар арасында өлкән буын гына түгел, күп балалы гаиләләр һәм физик мөмкинлеге чикле бала үстерүчеләр дә бар. Айсылу Абделганиева кызы белән бергә килгән. Күчтәнәчләргә ул аеруча шатланды ди. Мин үзем, минем кызым инвалидны үстерәбез. Кемнең уже ирләре эшсез калды, кем пособиедә гына утыра инде. Бик зур аларга, бик зур рәхмәт. Безнең гаиләләргә булышкан барлык кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте җаусын. Мохтаҗларга ярдәм тарафыннан тутырылган кәгазь капларда җиләк, җимеш, он, ит, чәй һәм башка кирәк яраклар да бар. Әлеге азык-төлек җыелмаларын Россия мөселман эшмәкәрләре берлегенең хәйрия фонды әзерләгән. Бүген 50дән артык гаилә ураза күчтәнәчләре алды. Проектыбыз бар, авылларга ярдәм дигән. Менә һәр атна сайын без продуктларны сатып алабыз да, и мохтаҗларга, әбиләргә, бабайларга тапшырабыз. Мәчеттә мохтаҗларга кием салымда бирелә. Бүген биргә килүчеләр дә күңелләренә охшаганын сайлап ала алды. Киемнәр олылар өчен дә, яшьләр өчен дә яраклы, балалар өчен дә киемнәр бар. Шуңа күрә безнең мәчеткә рәхим итсеннәр. Без кешеләргә кирәк булган киемнәрне инде тәкъдим итә алабыз. Изге Рамазан айында кылган гамәлләр өчен Ходай савапны арттырып бирә ди ислам тарафдарлары. Әлеге изге эшне дә алга таба да дәвам итәргә ниятлиләр. Инзилә Хөсәйнова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы.